Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшырубызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көн телибез. Бүген 11 июль, пәнҗешәмбе. Ни генә дисәк тә, җәйнең һәр көне үзе бәйрәм кебек. Бүгенге тапшырубызны да нәкъ шуны исемдәге җыр белән башлыйк әле. Бүгенге җыр дәресе сәхифәсендә бәйрәм бүген җырын искә төшерербез. Әлеге җыр татар халкының сөекле улы Габдулла Тукай шигыренә иҗат ителә. Көй авторы Җәүдәт Фәйзи. Biz бүген яңа җыр дәресенә җыелдык. Түземсезлек белән көтеп алам шушы җыр дәресләрен. Балалар, әйдәгез, рәхим итик. Без сезнең белән бүген Габдулла Тукай сүзләренә, Җәүдәт Фәйзи музыкасы бәйрәм бүген җырын өйрәнәбез. Әйдәгез, беренче куплетны өйрәнәбез. Хәзер мин сезгә җырлап күрсәтәм. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бәйрәм бүген. Совет чорында бәйрәм бүген җыры бәйрәмнәрдән тыш демонстрацияларда да яңгыраган. Җәүдәт Фәйзи җырлары һәркемгә якын, аларны башкару җиңел, тиз истә кала. Бәйрәм бүген җыры ул марш темпында. Шул ук вакытта бәйрәм ритмы безне биергә, күңел күтәренке белән хәрәкәтләнергә өндәй. Әйдәгез җырның беренче куплетын җырлыйк. Әзерсезме? Габдулла Тукайыбызны юкка гына бүйек дип әйтмибез. Габдулла Тукайны менә бу коммунистлар фиркасы идеологиясе вакытында дингә каршы булган, атеист итеп күрсәттеләр. Менә аның бәйрәм бүген дигән шигырыда. Инкыйлабка кадәр татарның бәйрәмнәре әллә ни булмаган. Бары тик менә ике бәйрәм, Ураза гаете һәм Корбан гаете. Менә шушы ике дини бәйрәмебез хөрмәтенә халкыбыз аны шул кадәр зурлап бәйрәм иткән. Чын мәгънәсендә ул халкыбызның үз бәйрәме булып әверелгән. Һәм инде әлбәттә Габдулла Тукайыбыз менә шушы бәйрәмнең зурлыгын, халкыбыз өчен газизлеген тагын да күрсәтү өчен шушы шигырен иҗат иткән. Нинди генә заманда яшәсәк тә, чор вазгыятеннән тыш мәгънәле шигырьләр туа. Алар һәр вакытта да урынлы, заман шаукымына бәйләнмәгән. Тукай шигырьләрендә без бәйрәм рухы, күңел күтәренкелеге тоябыз. Балалар, монда сүзләргә игътибар итәргә кирәк, чөнки монда бар иҗекләрне, һәрбер хәрефләрне бөтенсен дә әйтергә кирәк. Әйдәгез, икенче куплетка күчәбез. Ярый әле бәйрәм бүген дигән шигырен язган Тукай. Ярый аңа Җәүдәт Фәйзи җыр көй язган име. Яши бит бүгендә. Җырлап та була, сөйләп тә була. Һәр бәйрәмгә дә сөйләргә була. 5нче елгы инкыйлабны ниләр цензурада бетте дип сөенә. Иске җырлар да рәхимсезлек име. Цензуралар бетте дип сөенә. Ул Тукайның бик нык янып татар өчен эшләргә заргып торган чагында язылган шигырь. Һәм киләчәккә бик зур өмет белән язылган. Хәзер икенче куплетны җырлыйбыз.
Балалар, әйдәгез хәзер 3-нче куплетка күчәбез. Советлар Союзы чорында җырны хор белән башкару популяр була. Җырларны коллектив белән башкару революцияга кадәр татар мәдәниятендә әле киң яңгыраш алмый. Яңа совет җәмгыяте төзелеше татар музыкасында башкаруның яңа формаларында тудыра. Җәүдәт Фәйзи Татарстан Республикасы җыр һәм бию ансамбле өчен татар хор җыры үрнәкләрен иҗат иткән иң бөек композиторларның берсе. Композитор Җәүдәт Фәйзи шушы шигырьне җыр итеп әверелдерергә булган. Һәм менә бу җыры аның шулай ук Җәүдәт Фәйзинең чын мәгънәсендә халыкчан рухлы композитор икәнлеген күрсәтә. Әнә ничек бит бәйрәм бүген. Җәүдәт Фәйзине шулай ук мин бик яхшы беләм. Аның сөйләгәнен тыңладым мин. Менә тормышның үзендә дә ул гаҗәеп зыялы, гаҗәеп әйтергә мөмкин моңлы бер шәхес иде. Дәресебезне дәвам итеп, 3-нче куплетны җырлыйбыз. Әфәрин балалар, хәзер без сезнең белән 4-нче куплетка күчәбез. Бу җырны мин бәлки чактан ук өйрәндем. Безне мәктәптә, дәрестә бу җырны өйрәттеләр һәм миңа ул бик якын ул җыр. Без татар җырларга яратабыз. Җәүдәт Фәйзи балалар өчен бик күп матур җырлар язды. Балалар өчен бәйрәм рухы бик якын һәм аны алар бик теләп, бик рәхәтләнеп, шулай башкаралар. Бәйрәм бүген җырың, без бик җиңел өйрәндек. Габдулла Тукайның шигырьләрен мин бик яратам һәм бу җырны яратып өйрәндем. Әйдәгез 4-нче куплетны җырлыйк. Бөек шәхесләребез иҗат иткән чор үзгәрешләрен яктырткан бәйрәм бүген җырын әйдәгез бергәләп җырлыйк. Җыр дәресе сәхифәсе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнде.
Ә без тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, татар җыр сәнгатенә зур өлеш керткән шәхесләребез турында сөйләүебезне дәвам итәрбез. Ифрат Хисамовның музыкаль иҗаты башкалардан ни белән аерыла? Бу турыда алдагы минутларда. Соф татарча, мөгаллимнәрчә сөйләм, бәрхет тавыш, Атлантида кешеләрнеке сыман затлы гәүдә, җитди йөз, киң учлар, гадәттән тыш озын бармаклар. Әнә шулай итеп сурәтләп бирә Ифрат Хисамовны күренекле композитор Марс Макаров. Ифрат Хисамов 1930 елның 14 ноябрендә Азнакай районы Сорлы авылында туган. Сугыш елларының ачысын татып үссә дә, Ифрат аганың җырларында ул елларның авырлыклары һич кенә дә сизелми. Киресенчә, һәрберсе оптимистик рух белән суарылган. Аның колакка тиз кирип, күңелгә тиз сеңә торган гади генә сүзләргә корылган үзенчәлекле мелодикасының профессионал композиторлар әсәре дәрәҗәсендә булуын вакыт хөкемдар үзе испат итте. Ифрат Хисамовның ярты гасырдан артык элек язылган җырлары әле дә профессионал җырчыларыбызның репертуарында. Безнең бит композиторлар алар периоды белән туып килгәннәр. Алар берәмдек товар дип әйтергә була. Менә ул чорда ул үскән елларда менә композитор буларак барлыкка килгәндә дип әйтәм инде. Фасил Әхмәтов, Мирсәет Яруллин, Еникеев һәм Ифрат Хисамов дип әйтәсем килә. Менә Ифрат абый тегеләр ишесе профессионал булып калдылар. Ифрат абый ни өчендер менә шул хәвәскәр булып калды. Чөнки 3нче курстан консерваториядан ни өчендер китә ул. Ни өчендер андан инде конфликт килеп чыга инде. Бәлки Җиһанов белән конфликт килеп чыккандыр, бәлки, беләсезме, ул вакытта шул кадәр безнең союз көчле еллар 30лап композитор, профессионал композитор эшләп килә. Алар елдан ел симфониялар, зур әсәрләр язалар. Алар консерваторияның нинди уровеньда икәнен беләбез ул вакытта. Шуңа күрә композиторга булырга омтылучылар бик күп булды. Менә мин әле үзем дә хәтерлим, минем елларда да шулай. Хәзерге заманда улай бер бетте. Хәзер ирләр бик композиторлыкка бармыйлар. Композитор Марс Макаров истәлегеннән. Бер вакыт без Нәсих Вилданов белән 2нче кат баскычыннан төшеп килгәндә, Ифрат абый туктады да куанычлы елмаю белән: "Егетләр, уемда әле генә бер яңа җыр кисәгенә мәлләдем. Озак газаплады ул мине, әмма йырып чыктым. Кая, баян табыгыз әле, көем башымнан киткәнче сезгә җырлап күрсәтим" ди. Нинди җыр ул дибез? Бәрәңге дип атала ди ул. Менә шулай йомры гәүдәле, йодрык кадәрле, их тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге дигән җыр туа. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, табаларда сине бәйтән. Кайнар шул паша бишәнерләр, тәннәренә җылы йөгертә. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле, Халкыбызның күренекле музыканты Исмәгыйль Мусинның изге эшен дәвам итеп, Ифрат Хисамов Курай мәктәбенә нигез салучы булды. Аның үз кулы белән ясаган меңнән артык курае кайда гына таралмады икән. Ул курайлар халыкның үз йөрәгеннән чыккан моңны үз йөрәгенә илтеп җиткерәләр. Һәр курайның бер башына тәртип санын яза торган була Ифрат ага.
ул курайны ясап тарату белән генә шикләнми, яшьләрне анда уйнарга да өйрәтә. Ифрат Хисамов республикабыз үзешчән сәнгатен үстерүгә үзенең шәхси өлешен керткән шәхес. Октаныш, Сарман районы җыр һәм бию ансамбльләре, Сарман районы академик хоры, Әгерҗи районы Салагыш, Минзәлә районы Хуҗамәт авылы җыр һәм бию ансамбльләре оештыруда игелекле хезмәт башкара. Ифрат Хисамов 1957 елда почет билгесе ордена, 1984 елда курайлар ясаган өчен ВДНХның бронза медале белән бүләкләнә. Шунысы куанычлы. Ифрат ага Хисамовның җырларын хәзерге буында бик яратып башкара. Ул халкына мәңге үлмәс җыр җәүһәрләрен калдырды. Җәйге кояш күңелләрегезгә барлык ел фасылларына җитәрлек нур бирсен дигән матур теләктә сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.